Hayırlı kеш, sınıftaşların çatlardan çıgaralar, ayırım türkümlerde kurban turundan aşar sözler yazışalar, bundan kızık tabıp külüşeler. Россияның мәктәпләрендә кибер буллингның яңа түрі барлыкка килде, һәм ул игнор, ягъни күрмәмешкә салышу белән бәйле. Яшүсмерләрнең мондый карашы нинди йогынты ясый ала, шул хакта сөйләшәсебез килгән кунакларыбыз белән. Кемдер бәлки үзе дә дучар булгандыр, кемнеңдер баласы. Әйдәгез ачыклык кертергә тырышыйк әле бүген тапшыруыбыз барышында. Шагыштырудан башлыйк әле. Электә булган бит инде ул буллинг. Хәзер дә бар. Һәм аны буллинг дип атамаганнар гынадыр. Әйе, нәрсәсе белән аерыласың ул? Миләүшә ханым, мәгән сездән башларбыз. Менә сез укыганда ниндирәк иде ул? Хәзерге вакыт белән чагыштырганда без укыганда ул җиңелрәк. Ул хәтта кыерсыту юк. Хәзер балаларда кыерсыту усаллык көчле. Шуңа күрә дә ул хәзер бик нык күзгә чалына. Без укыганда да бар иде, ләкин без аны әнигә кайтып сөйләмәйдек, үзара хәл итә идек, сөйләшә идек. Ә хәзерге вакытта минемчә инде аның төп сәбәпчесе ата-аналарның балалардан ерак булуы, ата-аналарның балалар белән сөйләшүе аз булуы, вакыт җитеп таба алмавы һәм бала үзенә бикләнеп. Бәлки киресенчә ата-ананың бик сораштыру, игътибарлы булуыдыр, әйе. Андый балалар да бар. Ата-ана артык иркә балалар, артык игътибар күрсәткән балалар да бар. Ләкин андыйлар сирәк. Минемчә ул менә ул бала белән әгәр дә утырып интернетта үз-үзен тотышы, анда нинди мәгълүматларны куярга ярыганлыгын ата-ана алдан сөйләшсә, бала бу стресска җиңел җайлаша. Ә инде артык иркәләнгән, артык игътибар, мәктәпне артык тикшереп торган ата-аналар да бар, ләкин андый ата-аналар мәктәбесеннән язалар, теләсә нәрсәләр язалар, ләкин инде әгәр дә ул да анда да менә әгәр дә класс җитәкчесе, сыйныф җитәкчесенә килеп, директор урынбасарына килеп, ул хәлне сөйләсә, тиз генә хәл итәрлек мәсьәлә инде ул. Шул вакытта без әйтә алабыз, менә хәзерге заман баласының менә бу кыйммәтләр орбитасында гуманлык дигән төшенчәнең тагы да тупасланды диеп. Әйе, килешәм, балаларда бик аз ул. Чөнки балаларның караган нәрсә? Интернетта һаман да әлеге дә баягы үтереш, сугышу, элекеге фильмнарны карау, бар ул ата-аналар. Балалары белән бергә утырып карап, китапханәләргә йөргән, үзләре үрнәк күрсәткән ата-аналар бар. Ләкин инде күпчелек дөрестән дә бик тупас. Сүз әйтсәң дә кабынырга торалар. Бу инде баланың бәлки стресска торучанлыгы гына түгел, менә бу заманга яраклашырга тырышып, заманнан артта калмаска тырышып баруындадыр. Шуңа күрә артык мәгълүмат дөньясына чумуындадыр дип уйлыйм. Ләкин шул вакытта без бит закон ягыннан менә нәкъ балаларга караганнарның арта баруында күзәтәбез. Сораутуа, әллә инде бу кануннар эшләмиме, тиешле нәтиҗәне бирүме? Бәлки Данил сиңа булыр сорау. Кануннар миңа калса ул шул ук инде. Элек тә хәзер дә теге ул кануннарга бәйле түгелдер. Миңа калса яшьләрдә һәм балаларда көтү инстинкты дигән әйбер бар. Еш кына менә буллинг турында сөйләйбез икән, ул менә көтү белән җәберләүгә кайтып кала. Бер кешене түгел гәттә. Әлбәттә көтүдә була инде ниндер бер әйдаман, вожак шикелле бер кеше булырга мөмкин. Һәм менә шушы көтүдән әгәр дә кемдер аерылып чыга икән ниндидер сыйфаты буенча дип әйтик инде, ул инде риск төркеменә керә дип уйлыйм мин. Ул булырга мөмкин таза, ул булырга мөмкин, мәсәлән, бөтен кеше эшле капшыгы, ул 5-легә укый. Менә ул уже риск, әйме? Яки киресенчә, бөтенесе 5-легә укыйлар, бу 3-ледә сөйрәлә әйтик. Яки булырга мөмкин аның акцент, яки булырга мөмкин аның мәсәлән класста, сыйныфта бердән-бер яулыклы кыз булырга мөмкин ул әйтик. Бу хәтта кимчелек түгел, бар тик аерылып тору гына. Бу объектив кимчелек түгел. Мин кимчелек дигән сүз әйтмәдем дә. Юк, теләсә нинди балада андый кимчелек табып була да. Әйе, юк, массадан аерылып тора торган менә шушы сыйфатлар, әйме? Ул теге гаибеш түгел, ул булырга мөмкин. Әмма дә ләкин балага авыр менә шушы ак карга булырга. Аның өчен ниндидер бер көч кирәк. Мәсәлән, аның мин ничек киңәш итер идем? Менә андый очракта үз-үзеңнән көлү дигән әйбер бар, үз ирония, самоирония дигән әйбер бар. Әгәр син таза икән, син әйтәләр икән син таза дип, синең ике юлың бар. Беренчедән син үпкәләргә мөмкинсең еларга һәм өйгә кайтып
әләкләргә дип әйтик инде, шулай дип санала, әйме? Яки икенче вариант, син мөмкинсең үз-үзеңнән көләргә, әйтергә, мин таза, мин бүген подъезддан чыкканда подъезд ишеген җимердем. Ха-ха-ха, бөтен кеше көлде, һәм сине хөрмәт итә башладылар. Менә ачык мисал, таза кеше, әйме? Берәү булса үпкәләр иде, ул, мәсәлән, мин юанша дип bir virusный нәрсә китереп чыгарды. Bu benim prelestim, понимаешь? Сен кичкенәдән аңладыңмы моны? Мин кичкенә вакытыннан шундый ук матурия, пухляшие, геләйтәдә жирный, кабан диләре. Ничек син моңа җавап кайтара идең? Понимаешь, мин балачактан ак карга булдым инде. Данил әйтмешләре. Җырладым да, бийдем дә, юан булсам да, бар миннән ничектер куркалар мәктәптә. Чөнки беренче класска килдем мин укырга. Мин русча әйткәндә Данил татарча белмим иде. Перед школой сломал руку. Гипс белән килдем класска. Бер малай килде дә, "Эй, жирный, ты что пришел?" дип инде. Урысча укыдым бит инде мин. Ну, мин шушы гипсны использовать иттем дә инде булай башка бирдем. Рәхәтләнеп шуа. Беренче класстан миннән куркалар иде. Димәк, бу нәрсәләр икенче, монда үзен көлеп түгел. Ничек үземнән, мин сәхнәдән гелүземне мактыйм. Без балачак турында әйтәбез. Психологтан сырый әле, менә корбан кем ул? Һәм менә мондый ысуллар кулланырга ярый микән бүгенге заманада? Димәк, монда катнашучыларның мин игътибарын беренче әйбергә юнәлтәсем килгән, башта әйтелгән фикерләр буенча дагын. Без элеккеге заман белән хәзерге заманны чагыштырганда күп вакыт ничектер күп феноменнарга яңа гына барлыкка килгән әйбергә караган кебек карыйбыз. Ләкин ул күп очракта алай түгел. Ул менә безнең каядыр менә монда булган әйберләр интернет аркасында, төрле социаль челтәрләр алга бару аркасында кеше шулай әйберләргә игътибар итә. Ул безнең кырыйда булган әйбер, безнең күз алдына килеп басты. Ул элек булмады дигән сүз түгел, ул без аңа игътибар итә башладык дигән сүз. Бу булды беренчедән. Икенчедән, шулай ук килешәм әйтелгән сүзләр белән бу ситуациядә көтү инстинкты дигән сүзләр белән һәм бу очракта кем ул корбан дигән сорауга җавапны без гадәттә кем менә шушы буллингка дучар була, шул корбан дип әйтәбез, ләкин шул ук вакытта кемнәр анда катнаша, ул инде шахитләр булып торалар алар. Шахитләр дәген билгеле бер дәрәҗәдә моннан үзләренә тискәре тәэсир алалар һәм кайбер кешеләр анда еллар буе шушы әйберне үзләре белән үстереп йөрергә мөмкиннәр. Кемдер анда башлап җибәрүче, без шулай әйдәман сүзен башлап җибәрүче дип әйтим инде. Әйдәман сүзе әйбәт сүз, мин аны кулланырлык. Башлап җибәрүче бар. Ләкин кырыйда булганда, бәлки кемнеңдер үзендә шундый ситуация тотканы бардыр. Мин күрәм гаделсезлекне. Минем аның белән эшемнән генә риза түгел, ләкин минем тыштан ихтыярым, көчем җитми аңа каршы торга. Бу очракта бу кешеләрдәген безнең фән күзлегеннән караганда корбан булып торалар. Инде без шушы кем дучар буласың менә буллингка, кем дучар була? Корбан ничек Данилның теориясын ишеттек. Ул да булса ак карга. Кичәткенә сугаламаның сүзләренә монда бернинди дә кимчелекләр кирәк түгел. Балаларга бит инде аңа беренче чиратта күзгә ташланып торган, күзгә ташланып тормаган булса, шундый бер өслектә булган. Юк, теләсә нинди балада бит бер кимчелек тау була. Аны айвазда да тау була, миндә дә тау була. Мин килешәм сезнең белән шул турыда. Өстәп кенә әйтәм, бу монда кимчелек турында сүз бармый. Монда бара аерылып тору турында. Һәм тагын бер момент бар, менә ата-ана баласын үстерә бит инде, әйбәт бул, яхшы бул, матур сөйләш, сүгенмә дип үстерәде. Һәм шул бала барып керә мәктәпкә яки урамга, яки әйтик сырхауханәгә ләгергә мөмкин, 5 малай бергә мәсәлән алар, анда ләгәләр. Һәм ул агрессив җиргә ләгә, һәм ата-ана аңа өйрәтмәгән. Әгәр дә кайдыр сүгенәләр икән, ул аның башын, колакларын томалаган, ишетмәсен өчен, башына сыйпап үстергән, һәм ул шундый нәрсәгә килеп ләгә. Һәм менә буллингка дучар булу очраклары да еш кына менә шулай. Мин уйлыйм, менә балаларны әз генә әшәклеккә дип әйтү дөрес түгел инде. Реаль тормышка, агрессивлыкка өйрәтү. Ишетсен. Ишетә? Менә бу реаль тормыш. Әйме? Ул аның колагында ярмый. Я булмаса, мәсәлән, кай вакыт ниндидер теге ролик карыйсың, яхшы гына файдалы ролик булырга мөмкин. Һәр шундый мода китте, вакыт-вакыт сүгенеп куялар. Әйме? Нинди мода ул, әйме? Менә бу реальлек инде. Шуңа күрә мин уйлыйм, балаларны да теге теплицада гына яши үстерәсе түгелдер. Корбаннар синеңчә тәти малайлар инде. Менә психолог килешә микән, юк микән?
Күп очракта шулаймы? Тагын минем берничә фикер бар. Беренчедән, әйдәгез агрессия дигән сүз турында сөйләшкәндә, без гел аны гадәттә тискәре коннотациядә кулланабыз. Шуңа күрә безнең ул гел шукмар, сугышып ятучы малай булып күз алдына килә. Ләкин дөресен әйткәндә ул алай түгел. Хәтта менә без бер-беребездә монда бүлдереп сүз алганда да бу агрессияның бер күренеше һәм бу тормышның бер өлеше. Кара, монда да уже. Кулланырга кирәк түгел. Юк, бу бит тормышның бер өлеше. Хәтта дәрестә бала мин җавап бирәм дип кулны күтәрәләр бит. Аеруча мәсәлән, урта яшьтәге балалар 5-нче, 7-нче, урта яшьтәге мәктәп балалары 5-нче, 7-нче сыйныфлар булганда, кайсыгыз белә дип әзерләнеп килеп, аеруча дәрес кызыклы булса, кулларын күтәрәләр, аларның һәрберсе дәген үзе җавабын әйтеп, калганнарны әйтми калдырырга тырышу, бу да агрессия. Моңа тормыштагы гадәти әйбергә караган кебек карарга кирәк. Бу очракта мин сезнең белән килешәм. Әмма Корбан турында сөйләшү сүз киткән иде. Әйткәнемчә, бу очракта безнең кемнәр моңа шаһит булды, алар дагы һәм кемгә бу агрессия юнәлде, ул дагы бу очракта шаһит, бу очракта Корбан булып тора. Монда инде әгәр дәген мәктәп системасына күчтәк, эшләүнең төрле юнәлешләре бар. Беренчедән, ул минемчә әзрәк... Менә аны без тапшырның икенче өлешендә сөйләшербез. Хәзер менә җәберләүче турында сөйләшик әле. Без Корбанның кем икәнен аңладык, берникадәр Данил да безгә аңлатып карарга тырышты. Җәберләүче алайса кем? Ул нинди гаиләдән? Аның бер портреты бармы? Ул шулай бер комплексларның тиктумалдан җәберләнми, нинди гаиләдән ул, менә шуның турында. Нинди гаиләдән икән, без хәзер монда менә шушындый дип кенә сурәтләп бирә алмыйбыз бер генә гаиләне. Ул төрле ситуацияләрдә булырга мөмкин, ләкин монда нигездә бер катлаулы психологик феномен ята, ул да булса үзеңне татарчасын белмим инде, самореализация дип атала. Димәк, менә бу җирдә без хәзер паузага ясап алыйк, рекламадан соң җентекләп сөйләшеп дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Таян нотасы тапшыруында янәдән без буллинг, ягъни балаларны җәберләү, аларга йогынты ясау турында сөйләшәбез. Менә Корбанны без инде беркадәр ачыкларга тырыштык, ләкин әлеге дә баягы җәберләүче, шушы Корбанга тәэсир итүче баланың психологик портретын кыска гына булса да аңлатырга тырышыгыз, Хәбил Табыркат. Беренче чиратта әйтәм бит, бу самореализация дигән төшенчәгә тукталып кала һәм монда игътибар итәргә кирәк. Бала үзен төрлечә тормышта үзен күрсәтә ала. Бишле билгесенә укырга мөмкин, нидә булса фәннәр буенча олимпиада катнашырга мөмкин, спорт буенча уңышлары булырга мөмкин, мәдәният өлкәсендә шулай ук җырлаучылар, биючеләр булырга мөмкин. Була шундый балалар, менә шушы өлкәдә төрле сәбәпләр аркасында алар үзләрен табып бетермиләр. Үзеңне ничек тә булса җәмгыятьтә, менә шушы син яшәгән сыйныфта ничек тә булса күрсәтергә кирәк. Һәм бердән-бер җайлы юл ул да булса, кемнедер җәберләү һәм шул хисапка лидер булу, аерылып туру дип әйтик инде. Иван, менә сиңа карыйм да, син мәктәптә юк, беләсеңме, иҗади кешеләргә белмим, нинди җәмгыятьтә укыйсың бит, әгәр дә стандарт мәктәптә укыйсың икән, иҗади кешеләр һәрвакыт алар аерылып тора. Синдә ничегрәк иде? Мин дә аерылып тордым, дөресен генә әйткәндә, чөнки балачактан мин иҗатта шул ук вакытта яхшы укыдым, әмма миңа карата менә буллинг беркайчан да юк иде. Белмим, бәлки ул заманга да бәйле. Мин укыган гимназиягә дә бәйле, чөнки бездә теге тәртип кануннары, ниндер буллинг дигән төшенчәләр гомумән юк иде. Ләкин монда без сөйләшкән арада менә шундый фикергә килдем. Буллингны башлаучы, аерылып торырга теләүче бала үзе. Мисал өчен, мин җәй көнне диңгездә ял иттем. Минем әти-әни яңа фатир алды, яңа машина алды дип аерылып торырга теләүче башкаларны кимсетә башлый. Менә шул да миңа калса буллингның бер өлеше һәм бер юнәлешедер. Яхшы, без әйдәгез, гомумән алганда, менә бу ситуациядә әти-әниләр үзләрен ничек тотырга тиеш? Чөнки монда бердән-бер әлегә шишелешне табала торган затлар әти-әни кебек күренә. Менә сезнең мәктәптә, безне мәсәлән махсус мәктәптә җыеп җыелыш үткәрделәр кибербуллингның яңа төре буенча. Ягъни балалар төркемнәр төзиләр, анда кертәләр берникадәр баланы һәм Корбан сайлап, аның турында начар сүзләр язалар инде. Бу оешкан буллинг булып чыга. Бу оешкан буллинг. Сезнең анда очраклар булдымы мәктәптә? Ниндир җыелышлар үткәрделәрме? Һәм балаларыгыз аның белән очраштымы, юкмы? Мин әни буларак фикеремне ничек дип әйтим, андый очраклар булды. Минем хәзер балалар инде алар мәктәпне бетерделәр, студентлар, әле күптән түгел бетерделәр. Әле менә бу передачага килер алдыннан балалар белән тагын бер утырып сөйләштем.
Мен әйтәм, менә шушындай темага барам, нәрсә дип әйтерегез, менә сез бит инде хәзер үттегез, нәрсә дип әйтерегез, сез әйтәм, сез аларның балаларына озак кына күңелле генә матур сөйләшеп алдык. Шундый ситуация бар иде. Кызым кайтадыр, класста малайлар бик шундый агрессивный, бик каты обижать итеп шундый кайтадыр инде минем балам. Мин әйтәм, бу балага бит инде булышырга кем, әни или әти булышырга тиеш, кем булыша индагы. Барып түгел. Шул малайларның әниләре белән һәрберсе белән матур гына аңлаттым. Пожалуйста, әйтәм, балагызны карагыз, сөйләшегез, чөнки минем балама авыр. Шуннан соң ул малайлар гафу итенделәр. Матур гына инде әниләре дәген булай тынычландылар. Но барбар инде булдыгалагандыр инде ул. Малайга калса, малай минем тоже шундый, менә шундый пухленький матур малай. Да, такой шикарный. И мин аңа это так, говорила, ул аңлаттым, улым, син шундый матур шибәр егет. Син бер кайчанда алай нитмә. Әгәр дә әйтәләр икән, син таза дип инде. Да, я такой красивый дип әйттем. И ул менә шул ние белән наоборот алдыртты. И ул класста даже аны яраталар, хөрмәт итәләр. Менә әлеге дә баягы үзен кабул итеп, үзеннән шул вакытта кушылып көлеп кабул итә белде. Мин әни буларак борчыла идем. Әйтәм, моны инде класста шулай таза дип көлерләр инде дип. Юк, потом менә шул бала белән сөйләшкәч, аңлаткач, ул үзен шулай тоткач, аның Үзеңне ничек күрсәтәсең? Да. Шулай башлап. Шулай була да. Кызым дагыннары аңлады. Менә ди игътибар итмәсәң ди аларның әйткән сүзләренә ди. Яни алар ди әйтмиләр сиңа башка ди. Мин уже ди үземне шундый позициядә тота башладым да ди. Алар миннән отстали ди. Всё, перестали. Просто реагировать не надо, кирәк түгел. Менә бу кибербуллингның әлеге дә баягы яңа төренә әйләнеп кайтсак, игнорга Сезнең мәктәптә бармы ул һәм ничек көрәшәсез, көрәшергә кирәкме, юкмы? Без бит әйтергә яратабыз, сиңа каршы ниндидер агрессия булса, бу бер төрле кыен читен, ләкин сиңа каршы игнор булса, ул тагы да читенрәк кабул ителәдер. Безнең мәктәптә һәр ата-аналар җыелышы шушы темага туктала торгандыр. Ул төрлечә атыйбыз инде без аны, ләкин иң башта без ата-аналар белән эшне башлыйбыз. Чөнки менә монда сөйләүчеләр һәрберсе әти-әни буларак бала белән сөйләштем. Чыннан да, әгәр дә бала белән сөйләшү дөрес бара икән, менә бу кыерсытуларга дучар балалар аз була. Ул сөйләшүдән башлана әйткәнемчә. Класс сәгатьләре, сыйныф сәгатьләре. Хәзер бит безнең сыйныф сәгатьләре күбәеп китте. Дүшәмбедә, чәршәмбедә класс сәгатьләренең һәрбер сыйныф җитәкчесе, тәҗрибәле сыйныф җитәкчесе моңа туктамыйча булдыра алмый. Чөнки ачсаң интернетта, ачсаң хәбәрләрдә менә шушы темага кыерсытылган балалар турында бик даими мәгълүматлар килеп күзгә чалынып тора. Шуңа күрә инде тәҗрибәле класс җитәкчесе үзенең сыйныфы белән ул һәр даим бу темага сөйләшә. Мин үзем дә сыйныф җитәкчесе буларак балаларга һәр вакыт әйтеп киләм: игътибар итмәгез. Игътибар итмәгез, читкә китегез. Әгәр дә андый кыерсытулар бар икән, читкә китегез. Укытучыга яки завучка барып әйтегез, менә анда шушындый хәл бара. Балалар әйтәләр инде, без бит инде аннан соң элекләүче булабыз диләр. Сез әйтәм, элекләүче түгел. Сез менә тәртипкә чакыручы булачаксыз. Коткаручы, тәртипкә чакыручы. Кемгәдер ярдәм итүче буласыз. Сез үзегезгә аннан бу хәл ошыячак, ярдәм итәргә сез ашкынып торачаксыз. Чөнки сезне әти-әниләрдә мактый. Әле ул җәберстелгән әти-әнисе килеп, сезгә рәхмәт әйтергә мөмкин. Мәктәп директоры да килеп рәхмәт әйтергә мөмкин. Бу бит инде сезгә бер плюс кына дип аңлату эшләре, һәр даим аңлату эшләре. Бармысы файдасы, чөнки балалар арасында да бер элекләү. Ни эшләргә шуннан да? Әти-әнигә кайтып әйтергәме? Гафу, бераз бүлдерәм. Монда бераз гына бүлеп карарга кирәктер яшьне, әйме? Мәсәлән, сез сөйләгән әйберләр, алар туры килә, әйтик, кечерәк яшьләргә. Туры килә. Кечерәк яшьтәгеләр, алар ата-анадан курка, укытучыдан, директордан курка. Инде олырак яшьтәге укучыларга, аларга әти-әниләр сөйләшегез әле дигән рецепт бармый. Ул эшләми. Кире эффект чыгара. Менә карагыз, мәсәлән, бер малайны класста җәберлиләр, димме? Ул кайтып сөйли әнисенә, әнисе инде яки әтисе килә разборкага.
Һәм бу малайның авторитеты тагын да шы. Чөнки ул әтисенә кайтып жалоб биргән, әйме? Шуңа күрә менә бу очракта олырак яшьтәгеләр белән бу әйбер бармый. Бигрәк тә монда ниндидер теге криминаль идеология керсә, җинаятьчел төркемнәр, слов пацаналар һәм башкасы керсә, бу берничек эшләми. Монда бердән-бер юл кала, бердән-бер түгел, бәлки кемнәрдер килешәдер, кемнәрдер юктыр, әмма минем тарихта танышлар белән шундый хәл булганы бар. Мәсәлән, малайларын җәберлиләр. Ул әти кеше яки әни кеше барып разборка эшләми, ул таба шул малайларга авторитет булган кешеләргә чыга, һәм шул кешеләр бу малайларны бераз гына утырталар. Менә бер крышыга икенче крыша, бер ломга икенче лом пәйда була. Менә шундыйрак. Но ансы бит тоже опасно. Юк. Монда ниндидер теге зур малайлар бу малайларны кыйнап китү турында сүз юк. Шелтә белдерәләр мәсәлән. Менә шундый турында. Гомумән мәктәптән алучылар, башка сыйныфка күчүчеләр. Әйтеп кенә бетерим, безнең менә әтияниләр буларак безнең уй фикерләребез балаларга карата бик үк адекват түгел. Без уйлыйбыз менә шулайдыр дип, бала бөтенләй башкача уйлый. Һәм аларга авторитет да башка, һәм аларның курку объектлары да башка. Менә башка сыйныфка күчергә тырышалар, әйе. Менә мондый система белән чыннан да бу бит әлеге дә баягы сез әйтмешли криминаль иерархияга яхшы җирлектә булып тора бит әле бу. Җиңеп булай гына тәэсир итеп бетереп буламы? Ну, бу очракта печәт сугам дип әйтә алмыйм. Чөнки 50% шулай бит инде. Өлешчә шулайдыр бу чектер шушы вакытта кыска вакытлы проблеманы шишеп торган мөмкин, ләкин шул ук вакытта менә бер мәртәбә әгәрдәген бала яләнә икән, кемдер килеп минем проблемаларны хәл итә дип, баланың күңеленә алай дип сеңеп кала икән, аңа тормышта алга таба авыр булырга мөмкин. Шуңа күрә аеруча алый яшьтәге, аеруча бу бит инде без күбрәк монда карыйбыз, кызлар арасында ул шулай күп, ләкин ул яшьләргә таба ул күбрәк иратлар арасында, егетләр арасында, алар табигатьтән шундый әзрәк безнең агрессиврак, алар арасында күбрәк кала. Шуңа күрә бу очракта минемчә бу яктан да эшләргә мөмкин, ләкин шул вакытта баланың үзе өчен үзе җаваплы булу, үзең өчен тора алу, үзеңне кимсетергә бирмәү дигән юлга да монда өйрәтергә кирәк дип сезгә. Менә күп җирдә булай диләр. Менә бер малайны обижать итәләр, име? Русча әйтеп әйткәндә, ул бераз гына юаш бала. Булырга мөмкин, юаш бала. Һәм аңа бөтен кеше киңәш бирә карате секциясына язылырга. Имештер, бу карате секциясына барады, 3 тапкыр барады атнага, килә дә бөтен классны йыгып сала. Кинематографик сюжет. Бу кинода гына була торган хәл. Аңлыйсызмы? Сез әйттегез, менә үзегездән да тора дип. Гадәттә, юаш малай, менә сез әйткәнчә, ул теориядә. Юаш малай үзенә теге ышана башларга тиеш. 3 тапкыр нигә каратега барып, һәм дә бөтен кешене йыгып сала. Алай булмый. Тагын инде киңәшләр бар. Нәрсә эшләргә? Кайдан чыга бит ул яхшы атмосфера булмаганлыктан, әгәр дә мәктәп, мин теге мәктәпкә ниндер секцияләргә җаваплылыкны бирәсем килми, әмма 50% җаваплылык гаиләдә, 50% мәктәпләрдә. Әгәр дә мәктәптә укытучы тиешенчә атмосфера булдыра алмый икән, менә шуннан бүлек килеп чыга ул. Минем хәл булды. 2нче класста минем укытучым килде дә, мин ответ дип әйттем инде, юк ди. Мин тордым да сөйләдем, җавапны кайтардым. Ул алды да указканы, шул указка белән минем 2 бармакны сындырган. Мин алдым да урындыкны, аның башына суктым. Аннан соң мине психиатрга учетка куйдылар. Но псих дип әйтмәделәр, но учетка куйдылар. Шуннан соң курка башладылар инде. Укытучы дип әйтәм мин. Кем нәрсә дип әйтер? Психологлар. Сез нәрсә дип әйтәсез? Мин алыста хәзер бераз ярагарак торуыма сөенеп тә куйдым әле дөресен әйткәндә. күңелне булган икән. Бик әйбәт. Монда карга түгел бу, ала карга булган икән безнең бинаристыбыз дип әйтте. 5 минут içinde kurbandan авторга әйләнде дә куйды. Димәк, димәк карагыз, беренче тагын бер кат җавап бирмичә үтә алмыйм инде. Бу очракта ничектер без физик көч куллануга түгел, әйткәнемчә агрессия ул гадәти тормышта, теге иң башта сез әйткән сүзләргә әйләнеп кайтып, агрессияның тормышта сүз белән генә дәген сөйләшеп, үзеңне куеп, ни өчен сөйләй дип әйтәсең, әйдә утырып сөйләшик дип, шундый юллары даган, бу даган шулай ук үзеңне яклауга юнәлгән булырга мөмкин. Бу бер яктан, икенче яктан менә Иван әйтеп китте, мәктәп турында, мөхит турында бу һичшиксез зур урын алып тора. Минемчә, бу беренче чират, ни дип, беренче урынны алмаса даган теге көчле факторларның берсе дип уйлыйм.
Бу тема, дөрес кенә әйткәндә, без кергән сайын, өйрәнгән сайын бетмәс төкәнмәс азлык кебек тоела, чөнки төрле фикерләр һәм әле төрле очраклар. Шуңа күрә без әле бу темага әйләнеп кайтырбыз. Бүген кызганыч вакыт тәмам сәбәпле сезнең белән саубулашабыз. Бик зур рәхмәт, игътибар биргәнегез өчен әлеге җитди темага. Бүгенгә шулар, сау булыгыз.